Кул Шәриф мәчете сезгә сәлам бирә. Габдулла Тукай, Муса Җәлил килегез дип әйтә. Татарлар телне дә, тарихны да, илне дә саклыйлар. Беткән юк, әле дә әйтәчәк күп сүзебез бар. Казанга килү минем хыялым иде һәркайчан. Аллаһка шөкер, мин хәзер монда. Гамзә Нурналбант татар телендә үзе язган шигырен укый. Казанга килеп тарихи урыннарда йөрергә, музейларда булырга, мәчетләргә барырга хыялланган. Гамзәгә 24 яшь, Истанбул университетының төрки телләре һәм әдәбияты факультетын тәмамлаган тюрколог. Иске шәһәрдә Осман Гази университетында укый. Казах, үзбәк, уйгыр һәм татар телләрен өйрәнә. Төрекчә, инглизчәне дә өстәсәң, 6 тел белә. Мәктәптә шул татар теленә гашык булдым, җырлар тыңлап. Һәм бу да төрки теле, мин ник аңламыйм дип, еладым ничә тапкыр. Туган як, мәсәлән, туган як бар бит җыр. Туган якка юл тотамын, туган як, туган як. Татар халык җырлары. Идел бит ул, тирән бит ул. Ришат Тухватуллинның Төркиядә төшерелгән бер клибы бар иде. Эй, артта менә Султан Ахмед күренә мәчетләр. Сагынып ишан ишек түзәрмен. Сәлам юлыйм сиңа, туып үскән авыл. Татар теле бик бай тел. Чөнки ул минемчә татар теле бөтен төрки телләренең уртак теле булырга тиеш дип уйлыйм мин. Чөнки аны казаклар да аңлыйлар, үзбәкләр дә аңлыйлар, аны төрекләр әз генә тырышсалар, алар да аңлаячаклар минемчә. Мин казак дусларыма, мәсәлән, татарча җырлар җибәрәм. Аңлыйлар, ягъни, бу сүз бездә дә бар, бездә дә шундый дип шулай, бездә дә шулай дип әйтәләр. Өйрәнү авыр булмады ди. Тукай, Җәлил шигырьләрен татарча хәбәрләр укый, интернетта булган татар киноларының барысын да карап чыккан. Казанда, Уфада, Мәскәүдә татар дуслары тапкан. Мин хаталар ясаганда дусларым, аһа, ул шулай түгел, Гамзә, син шулай әйтергә тиеш дип шулай әйттеләр дә төзәттеләр. Чөнки мин әйтә идем. Хатам булганда туктатыгыз, дөресен әйтегез миңа. Төркиядә бакалаврны битердем, магистратурада укыйм. Магистратурада беренче курста студент һәм татар шагыйрьләренең шигырьләрен төрекчәгә тәрҗемә итәргә тырышам журналларда. Муса Җәлилнең, Габдулла Тукайның. Алар турында мәкаләләр дә яздым. Аннан башка татар шагыйрьләрен дә танытасым килә. Һәм аннан башка татар теле турында да мәкаләләр язасым килә. Казанга олимпиадада катнашырга килгәч, ул милли китапханәгә бара. Татар теле турында диссертация язу өчен мәгълүмат туплый. Татар теле матур тел. Анда язылган китаплар да, аларны да мин бөтенесен укыйсым килде анда, ләкин әлбәттә вакыт юк. Татар тарихын, татар әдәбиятын, татар телен, татар мәдәниятен өйрәнәм, бөтенесе миңа кызык. Бизикләрегез, орнаментләрегез, ризыкларыгыз, киемнәрегез. Татар театрларына да өлгерә, ә татар ашларын монда килгәнче үк авыз иткәне була. Татар ризыкларын мин бөтенесен яраттым, аслында яратам. Өч почмак, бәлеш, кыстыбый, чәк-чәк. Казанга бер атнага килә, әмма тагын кайту теләге зур. Шуның өчен ул хәзер рус телен дә өйрәнә башлаган. Монда укырга керү теләгем, ул да бар, бик зур теләгем минем. Казан дәүләт университетына, әйе? Әйе, дөрес, дөрес. Татар теле буенча укыйсым килә. Монда сез яшәргә дә риза инде, әйме? Әйе, монда яшәргә әлбәттә риза. Шулай яратам шәһәрегезне, бик матур. Һәм тарихи, һәм заманча бер шәһәр. Әйе, тарихның эчендә яшәгән кебек хис итәсез үзегезне. Менә монда Кул Шәриф, монда артыбызда Сөембикә. Кай җиргә барсам да, Казан менә йөрәгемдә булачак. Ул хәзер татарларга төрек телен өйрәтә. Тырышса, татар телен дә өйрәтә башлар әле. Һәм шуның белән үз телен белмәгән яки белергә теләмәгән татарларны бераз кызарырга да мәҗбүр итәр. Гөлназ Сәйфетдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.